Хәерле көн. Бүгенге тапшыруыбызны Казан шәһәреннән башласак та, аның төп темасы Бәрәңге бистәсенә багышланган булыр. Һәм бу сөйләшүне дәвам итәр өчен без яңадан Мари иле республикасына, Бәрәңге районына һәм аның район үзәге булган Бәрәңге поселогына, Бәрәңге бистәсенә юнәлербез. Ни өчен без Казаннан һәм нәкъ менә шушы урыннан башларга булдык әлеге тапшыруны? Хикмәт шунда, Бәрәңге турында сөйләгән вакытта, нәкъ менә Бәрәңге бистәсе турында сөйләгән вакытта берничек тә аның базарыннан аерылу мөмкин түгел. Бәрәңге дип әйтәбез икән, иң беренче чиратта барлык тарихчылар да, Бәрәңгене белгән кешеләр дә аның Бәрәңге базары булганлыгын, анда базар эшләгәнлеген әйтеп узачаклар. Ул базар бүгенге көндә эшләмәсә дә, аны әле дә сагынып искә алалар. Кызганычка каршы Бәрәңгенең үзендә базар белән бәйле нинди дә булса корылмалар яки нинди дә булса тарихи билгеләр дип әйтикме инде, нигез ташлары бик сирәк кенә күренеп тора. Ул инде берничә бай йорты, астында кибет, өстендә торак йорт булган һәм ничектер аның зурлыгын һәм нәкъ менә базарның ничек итеп эшләгәнлеген күз алдына китерүе бик авыр. Ә менә Казанда, нәкъ менә шул Бәрәңгедә дә базар эшләгән вакытта Казандагы базарларны әле күз алларга күпкә җиңелрәк һәм кулайрак. Шуңа күрә Бәрәңге базарындагы тормышны, анда эшнең барышын, аның яшәешен күз аллар өчен без Бәрәңге белән Казанны бүген параллель рәвештә алып барырга тырышырбыз һәм шушы ике базар эшчәнлеген берсе белән чагыштырып барырга да тырышырбыз. Хәзер юнәләбез Бәрәңгегә. Бәрәңге ягындагы татар авыллары тарихын барлый башлаганда ук, без бу бистәнең кайчан барлыкка килгәнлеге белән бәйле риваятләрне бер барлап узган идек инде. Бүген аларга аерым тукталып тормыйча, шунысын гына кабатлап узыйк. Бәрәңгенең шул риваятләргә кирип калган нигезләнү вакыты 1550 елларга туры килә. Архив документларына килсәк, аларда Бәрәңге беренче тапкыр 1685 елда күренә башлый. 1800 елларның башында инде Бәрәңге зурайып китә инде. Калган авыллардан тизрәк зурая ул. Нәрсәдән килеп чыга инде бу? Ярты юлда бу. Әтнә белә Арчадан ярты юлда Уржумга барганда бер ат бар юлы инде. Менә ат белән чыгып китәсең иртә белән Әтнәдән төнгә килеп кергәннәр инде. Аның өчен әле Илә Турман чыгасы булган. Анда разбойниклар, ниләр инде авыр юл булган инде ул. Күрәсең, хәтәр булса да урнашу уңайлыгы үзенекен иткән. Хәрәкәт арта барган юл кырыенда утыруына күрә, Бәрәңге җайлап зур күләмдәге товарны үзе аша уздыручы, үзендә сатучы бер үзәккә, базарга әверелә. Бүгенге көндә ул базарны күзаллау бик кыен булса да, аның йогынтысы сизелә. Әйтик, Бәрәңге ягында якшәмбе дигән көн атамасы юк. Аны барысы да базар көн дип йөртәләр. Бәрәңгедә базар әле дә бар, әмма төбәк тарихын өйрәнүчеләр авыр сулап, аның элеккеге базарның күләгәсе кадәр дә булмавын аңлаталар. Бәрәңгенең базары сакланып калмау һәм аның инде үзәгендә басып торсак та, ничектер күрсәтеп сөйләрлек объектлар булмау, ул бердә Бәрәңгенең гаебе түгел дип тә ассызыклап әйтәсе килә. Менә яңадан инде Казанга әйләнеп кайтабыз икән, Казанның Пишән базары кадәр зур, атаклы, инде бик күп әсәрләргә кергән. Бөтен кеше дә белгән, бүгенге көндә дә Пишән базары дигән бренды яшәп килгән базар да бүгенге көндә эзсез югалган дип әйтсәк тә була. Аны инде шул Мәскәү урамы, Галиәскәр Камал урамы, Парижская коммуна урамы территориясендә урнашкан һәм сакланып калган элеккеге сәүдә рәтләренең инде шалымнары буенча гына шамаларга була. Аларда инде бүгенге көндә дә нинди дә булса сәүдә объектлары урнашкан, һәм инде кыяфәтеннән карап, монда склад булган икән, монда секлет булган икән дигәндәй шамаларга була. Инде ул чордагы бай йортларын, бай биналарын күз алдына китергән кешегә. Шуннан да шәһәрләрнең, аеруча зур шәһәрләрнең кыяфәтләре аеруча тиз үзгәргән шул. Шул ук менә Пишән базары дип әйтәбез икән, без хәзер менә шул Пишән базарының үзәгендә басып торабыз. Әле 19 гасырның 30 елларында, төгәлрәк әйтсәк 1832 елларда шушы урында чиста сулы күл урнашканлыгы билгеле. Бу Казан университетының беренче директорының хатирәләрендә сакланып калган, уларны язып калдырган. Чиста сулы күл булган. Ул күл әле
бер ни белән кичкенә генә инеш белән тоташа торган булган тегендәрәк инде бер 500 метр барсак урнашкан Кабан күле белән Камал театры каршындагы һәм шушындагы күлдән әле балык та тота торган булганнар. Ләкин тора бара шушы инде 19 гасырның ахырында әлеге күл бик нык сазлыклана башлый. Аның инде сазлык дигәне ул пычрак, салам белән пишән һәм тирес катыш сазлык була. Инде ул вакытта ук шушы мәйданда чын-чынлап зурдан сәүдә итә башлаган булалар һәм күлнең бер почмагында татар сәүдәгәрләренең ит сата торган лавкалары төзелеп куела. Һәм шул вакыттан башлап инде бу мәйдан тапталып килә, киптерелеп килә, бәлкем инде махсуста киптергәннәрдән ничек тә булса, инде суын читкәрәк чыгарып, шулай итеп ул күл, балыклы күл, чиста күл гомумән дә юкка чыга. Инде урыны бераз сазлыкланып калса да, бүгенге көндә биредә шундый зур базар булганлыгын, гөрләп торган базар булганлыгын әйтә торганда түгел. Чөнки хәзерге вакытта биредә бакча урнашкан. Бу Киров бакчасы. Киров сквер имени Кирова дип әйтеп була инде, татарчасын шул Киров бакчасы дип әйтик инде. Шулай булгач инде Казан кадәр Казанда да инде шундый зур базарларның менә шул кайтавазлары гына калганны, Бәрәңгенең базары калмауны берничек тә гаеп итә торган түгел. Казан кебек шәһәрнең базарлары баштан ук товар төрлелеге белән аерылып торса, Бәрәңге базарының башлангыч чорына карата тарихчыларның үз фикере бар. Урман ягы булуына таянып, биредә иң беренче сатыла башлаган товар агач эшләнмәләр булган дип уйлыйлар. Бу фикер Олы Кыр авылының агачны бөгеп, шана табаннары, көянтәләр, тарантаслар тагын әллә ниләр ясаган осталарына барып тоташа. Олы Кыр янында үскән Илем урманыннан халык агач кисә алган, әмма аны сатырга уйласа, эшләнмә рәвешендә генә сатырга мөмкин булган. Илем кебек ышкылуга чыдам, җайлы бөгелә торган агачны чимал буларак бер каяда чыгармаганнар. Әзер продукция итеп, зуррак бәя куеп сатканнар. Шуның белән алдан ук үзләрен конкурентлардан үстен куйганнар. Менә архивтагы документларда, экономические примечанияларда да, аннан соң статистик отчетларда да Үржем өязендәге базарлар, ярминкәләр турында материаллар бик күп. Анда язылып киткән инде бюрократия бик каты әйбәт эшләгән, уртача, якынча күпме товар сатылган базарларда, ярминкәләрдә. Менә Мари Төрәк ярминкәсе. Ул була торган булган инде Петров көнендә, Петров 12 июльдә. Богородский ярминкәсе, Үржем ярминкәсе, алар күп булган безнең якларда. Отчетларда шулар белән бер рәттән Бәрәңге базарыныкы да күрсәтелгән цифрлары. Мин монда цифрлар әйтеп китмим инде. Алар телевизор караучыларның исендә дә калмый. Менә шул отчетлардан карасак, ярминкәләрдә сатылган товар суммасы күбрәк, Бәрәңгенекендә әзрәк. Но монда шунысы бар инде, ярминкәләр була торган булган елына бер тапкыр. Бәрәңге базары атна сайын. Менә мин шул елдагы ничә атны исәпләп чыгаргач, бу тирәләрдә Үржем өязе генә түгел, Ят губерниясын гомумән әйтсәк тә була. Иң күп суммага товар сатылган базар нәкъ менә шушы безнең Бәрәңге базары. Бүтән базарларында мин анда чагыштырып карадым. Анда Яранск, Санчурск, Вятка өязенә кергән барлык торак пунктлар буенча инде. Кайда базар булган шунысын. Отчетларга шулай янәшә китереп, шулай итеп язуның да мәгънәсе бар булгандыр дип беләм инде мин. Әс күренсен. Ул ни әйтсәң дә шундый политика булгандыр дип уйлыйм инде мин. Базар икәне дә күрсәтелми аны аерып. Ну, менә шул ярминкәләрнең зур суммасы белән базарның кичкенә суммасы шунда күзгә бәрелеп тора инде. Тирәнрәк кирмәгән кеше өчен бу, татарларда сәүдә начар барган икән дигән уйга килеп була монда. Бу кемгә күбрәк кирәк булды икән? Сәүдә итүче татарларга кирәк булдымы икән ул? Әллә конкурент ярминкәләргә кирәк булдымы икән? Икесенә дәдер дип уйлыйм. Икесенә дәдер дип уйлыйм. Базар белән ярминкәләрне чагыштырабыз икән, тагын шунысын әйтү мөһим. Гадәттә ярминкәләр чиркәү календарының берәр бәйрәм датасына туры китереп куела торган булганнар. Бәлкем халык бер үк вакытта йөреп ияләшсен дип, бәлкем бүтән сәбәпләр буенча. Ә менә Бәрәңге базары атна сайын гөрләп торган. Шуңа да биредәге товар әйләнеше күләме һич шик уятмый.
Базарның нәрсә икәнлеген күз алдына китерү өчен, ул чордагы базарның дип әйтәм инде, нинди әһәмиятле үзәк булганлыгын күз алдына китерү өчен, инде беренчедән аның территориясын чамаларга кирәк. Әйткәнемчә, инде ул хәзерге берничә Казан үзәгендә булган берничә урам территориясын үз эченә алган бик зур мәйданлы базар булган. Икенчедән, биредә товарлар күплегенә шаккатырлык. Ул вакытта супермаркетта юк. Хәзерге кебек зур сәүдә үзәкләре дә юк, барысы да базарда сатыла. Барысы да сәүдәгәрләр белән килә. Әйтик, менә шушы печән базары турында сөйләшәбез икән, биредә барысы да сатылган милли киемнән, намазлыклардан, шәлләрдән, Коръәннәрдән, кумганнардан башлап, Урта Азиядан китертелгән төрле җиләк-җимешкә кадәр. Инде хәзер сухофрукты дигән әйбер дә шулай ук менә бүгенге көндә дә популяр инде җыен, шул өрөге, күрәгәсе, йөземнәре һәммәсе дә биредә булган. Моннан тыш, инде печән базары дигәч, шул теге бер генә төрле базар булмаган. Аның бер өлешендә утын сатканнар, бер өлешендә атлар сатканнар, мал-туар сатканнар, бер өлешендә әйтегәндә печән сатканнар, ярмалар сатканнар, солы барысында сатып алырга мөмкин булган биредә. Һәм товарлары күп булган кебек, аның халкы да төрле булган, төрле милләт кешеләре, төрле кавым кешеләре булган биредә, һәм базар иртә беләннән башлап төнгә кадәр шаулап торган. Шунысын аңларга кирәк. Ул бит инде Казан кешесе яки Казан тирәсендә яшәгән кешеләр генә килделәр дә саттылар дигән сүз түгел. Бирегә төрле яклардан, төрле илләрдән килгән кешеләр урнаша торган булганнар. Әйтик, берничә көнгә, шуңа күрә сәүдә рәтләре генә түгел, алар янында әле үзенә күрә кунакханәләре дә булган. Алар инде шулай ук байрак сәүдәгәрләр төзеп куйган, бер төрле табыш чыганагы булып торган. Иртәдән кичкә кадәр базар тынмаган, һәм базар әле ул сәүдә итү урыны гына түгел, ул халыкара яңалыкларны сөйләшә торган, теге дискуссияләр алып бара торган, соңгы яңалыкларны алмашына торган, бер-берен белән бүлешә торганда урын булган. Шулай булгач, базар ул инде үзенә күрә ул заманның тормышы кайнап торган бер үзәге. Зур базар булу сәүдә эшләренең алга китүен генә түгел, тулаем җирлекнең икътисады үсешендә аңлата. Базарда сату гына түгел, йөк ташу, кунакханәләр, сатып алучыга товарын илтеп бирү, маклерлык хезмәтләре чәчәк ата. Баштарак лавкалар, кибетләр генә төзеп куйган сәүдәгәрләр эшләре җайга киткәч, җәмәгать эшләрендә кайгырта башлыйлар. Бу Казанда да, Бәрәңгедә дә шулай була. Менә 1869 елны Бәрәңгедә 2 мәчет булган. 2 мәчет булган. 1895 елда инде 3 мәчет. 1905 елны төзелә 4-нче мәчет. Һәр кайсында аларның үзләренең мәктәпләре булган, мәдрәсәләре булган, шунда балалар укытылган. Ну, гадәттәгечә инде шул уку бушка, мулла күбрәген үз йортында дип әйтсәк тә була. Ну, шунысы да бар. Казан купецлары бүләк иткән йортларда дәресләр алып барылган. Мәчетләрне кирәксә кирәкмәсә саваплы эш эшләйм дип кенә төзүмәгәннәр билгеле. Халык саны буенча Бәрәңге хәзерге Яшкарала шәһәрендә уздырган вакытлар була. Яшкарала Бәрәңгене бары тик 1926 елда гына узып китә ала. Әйтик, 1920 елда Бәрәңгедә 4800 кеше яшәгән. Аңа кадәр дә Бәрәңге төбәкнең иң зур авылы саналган. Шулай булгач, мәчетләр төзерлек булган. Бу яктан да Бәрәңгенең Казан тарихына якынлыгы бар. Печән базарына бәйле рәвештә татар теленә кирип калган бик кызыклы бер сүз тизмә бар. Көфер пишмагы дигән сүзне бөтен кешенең дә ишеткәне бардыр. Ул бүгенге көндә дә кулланыла. Бәлкем аның инде тамырлары алай ук билгеле булмаса да. Ләкин аны әйтеп китүне кирәк саныйбыз, чөнки без менә шул көфер пишмагы дигән сүзнең инде килеп чыккан урынында нәкъ шул пишмакта басып торабыз. Мәгънәсенә килсәк, көфер сүзе бит инде ул динсез дигәнне аңлата. Ягъни шушы печән базарында ниндидер динсезләр пишмагы да булган. Аптырашта калдыра торган әйбер, аптырашта калдыра торган факт беренче карашка, ләкин халык теленә кергән икән, димәк дөрестән дә булган дигән сүз. Көфер пишмагы дигән сүз тезмә ул әлеге дә баягы сәүдәгәрләргә бәйле, шул ук маклерларга бәйле.
яңа товар килепме анда, айрыша кызып китеп бәхәсләшкән вакыттамы, кызып китеп сатулашкан вакыттамы, еш кына сәүдәгәрләр намаз вакытларында оныта торган булганнар. Оныту инде ул бәлкем аклану гына булгандыр. Инде онытудан бигрәк бүленәселәре килмәгән. Менә намазга барып килсәм, товар китеп барыр шикелле тоелгандыр инде. Дөрестән дә сәүдә бик кызу барган. Акчаны берәүнең дә югалтасы килмәгән. Табыш кирәк булган бөтенесенә дә. Моментны ышкындырасылары килмәгән. Менә шушы галәмәтне Гобайдулла Юнусов дигән бик бай сәүдәгәр шушы Пишән базарында бик күп биналарның хуҗасы булган сәүдәгәр күреп ала. Намаздан кайтып барган вакытта ул намаздан кайтып бара, ә монда базарда теге кызып сәүдә бара. Татар байлары, татар сәүдәгәрләре бер кая да селкенмәгән, намазга китүче кеше юк. Бөтенесе дә мал табу белән мәшгуль булалар. Һәм ул инде бик борчыла бу хәлгә. Һәм шушы Пишән базарының бер почмагында Болгар номерлары янында инде хәзерге вакыт белән карасак, шул бина янында бер почмакта җир сатып алып, шушы урында мәчет төзергә дигән карар кыла. Һәм әлеге мәчет 1845-1849 елларда төзелә. Һәм аның иң беренче исеме дә менә шушы базардан чыгып Пишән базары мәчете дигән исем булып кирип кала. Һәм инде шушы Пишән базары татар сәүдәгәрләренең дин үзәгенә әверелә һәм Пишән базарында сәүдә иткән барлык кешеләрнең дә йөри торган мәчетләре нәкъ менә шушы мәчет бүгенге көндә Нурулла мәчете дип аталган дин йорты була. Шунысы кызганыч, яңа хөкүмәт килү белән Бәрәңгенең тормышы бик тиз үзгәрә башлый. Нибары 15-16 ел эчендә Бәрәңге халкы 1000 кешегә кими. 1936 елда биредә 3229 кеше яши. Ләкин анда да бистәнең базары сүрелмәгән, халыкның базар белән арасы үзелмәгән чак була әле. Мин үзем торган инде өстән Карл Маркс урамында. Безнең бабай инде Шурашев Хөснетдиния, аның улы менә минем Шәрәфетдин инде, минем әти. Безнең менә шул хапка бик зурые, биге хапка. Теге астыдан биге шунда астыннан без чыгып йөрдек кичкенә чагында. Шуның нигендә баганасында Шурашев Хөснетдин дип язылган язу бар иде, кириллица белән. Ул нәрсәгә язылды? Вот, белмим инде минем исемдә инде бала чагында безнең авыл вакытта внимание бирмәбез. Нигә шунда Шурашев Хөснетдин дип, нигә баганада аның менә исеме торалар, колай белән ничектер язылган инде. Шуны менә беркем дә уйламый ишенде менә. Шундый дивана булганбыз инде. Аны сакларга кирәк ишенде менә. Бу әңгәмәдә тасвирланган капканың зурлыгыннан һәм биеклегеннән, аның баганасына хуҗа исеме язылудан чыгып, әлеге хуҗалыкка да товар кайтып торган дигән нәтиҗә ясарга мөмкин. Авыл кешесе кемнең кем икәнлеген, кайда яшәгәнлеген исемне язып куймасаң да белә. Ә менә читтән килүчеләргә, базарга кадәр товарны саклап торыр урын эзләүчеләргә мондый тамга яхшы ориентир булып торган. Бәрәңге ягындагы күпчелек авылларның сәүдә белән яшәгәнлеге һәм сәүдә юлына сыенып урнашканлыкларын тагын шуннан да чамаларга була. Музейда инде шушы сәүдә юлларының юлда йөргән кешеләрнең, извозчикларның булмасын, йөк ташучыларның булмасын, бер дә кулдан төшми торган кораллары булган. Ул вакытта инде үзегез беләсез, татарларга утлы корал бирү дигән әйбер гомумән дә булмаган. Аны инде һәр кеше дә үзенә рөхсәт булган сурәттә дә сатып та ала алмагандыр, юнәтә дә алмагандыр. Шуңа күрә ат арбасында гел йөргән менә шушындый кистәннәр. Аның бар шушындый варианты да. Кистән дигәне инде аның аңлатмасыннан укып белергә була. Кыска гына таякка утыртылган тимер шар дип бирәләр инде аны. Ул шар да булырга мөмкин, менә шушындый формада да булырга мөмкин. Кулга тотырга уңайлы, селтәнеп, аның белән инде юлда очраган бүресен дә, кешесен дә куркытып җибәрергә мөмкин булган. Шуңа күрә аны бер кайчан да кулдан төшермәгәннәр, калдырмагандыр. Монда инде менә тимер шары шушындый гер формасында ясалган. Инде дөрестән дә кулына мондай әйбер тоткан сәүдәгәр янына, извозчик янына якын килергә бик кыймыйсың. Кем әйтмешли, башта 2 тапкыр уйлыйсың әле. Базары булган зур үзәккә әверелгән Бәрәңге бик күп сынаулар аша узган. Алар арасында иң тирән эз калдырганы репрессияләр. Ни өчендер нәкъ менә Бәрәңгедән лагерьларга китүчеләр иң күбе булалар. Һәм бу халык саны күп булуга гына бәйле күренеш түгел. Чынлап та бу шулай.
Бу бик дөрес информация. Гомуми абсолют саннар буенча караганда бәрәңгедән бик каты күп. Авылда яшәгән халык саннары белән чагыштырмача саннар Куян авылныкы. Бәрәңгедә нәрсә дип аңлатып була инде менә. Беренчедән таза хәлле кешеләр күп булган инде. Сәүдә инде. Сәүдә белән баю электе җиңелрәк булган, бүген дә шул инде. Икенчедән, менә гади халык, гади крестьян да бик эше булмаган. НКВДның да бәрәңгедә күбрәк менә шул җитәкчелек, район җитәкчелеге 30-нчы елларда. Алар бик каты тиз алышынып торган. Менә шунысы бар. Райфинотдел начальниклары монда берсе артыннан берсе 6 кеше алсын. Менә күз алдына китерегез әле. Урлап та өлгерерлек Түгел анда менә аптырыйсың. Керә эшли башлый, берничә айдан алып китәләр. Аннан соң алар әле финансовый уполномоченныйлар. Ничек алайдар менә именно нәкъ менә финанс өлкәсендә менә шундый тиз булган инде бу. Райфинотдел начальнигы гына түгел, әле бит анда финансовый уполномоченный һәр авыл сайын шулар булган. Хәтта авылдагы шул кешеләр дә репрессиягә бик күп эләккән. Ondan sonra indi 4 мәчеттә менә бу документларда язылган бит менә минем. Мәчет и духовные лица. Ирләр күпме, хатын-кызлар күпме. 4 мәчеттә ни хәтле алар. Күбесе репрессиягә эләккән инде. Зулкарнәй муллалар, Гаяз муллалар барысы да. Алар бит бөтен саннар бирә. Арттыра барысы да. Ләкин базар эшчәнлеге ул авыр елларда да тукталмый. Базар ачлык елларында да, сугыш чорында да эшли, халык өчен таяныч булып тора. Ачлык һәм сугыш чоры бит ул ризык җитмәү генә түгел. Халыкка барыбер киеме дә, эш коралы да гел кирәк. Нәрсә дә булса, алып чыгып сатып ашарга алыйм дисәң дә, базар кирәк бит. Алдарак әйтеп узганымча, зуррак шәһәрләргә кискен үзгәрешләр тизрәк килә. Иктисад үзгәргән сайын, дәүләтнең сәясәте үзгәргән сайын, иң беренче чиратта бу үзгәрешләр нәкъ менә шәһәрләргә кагыла торган була. Шуңа күрә Бәрәңге базарыннан аермалы буларак, Казанның печән базары иртәрәк бетерелә, иртәрәк яшәүдән туктый. Әле 1928 елда гөрләп торган базар, инде чынлап тормыш кайнаган, актив сәүдә алып барылган базар 1930 елларда инде бөтенләй дә сүрелә. Монда сүздә юк, Совет хөкүмәте кирүнең, яңа тәртипләр урнашуның роле бик зур. Әгәр дә тимәгән, кагылмаган булсалар, бу базар шул элеккеге форматында бәлкем бүгенге көнгә кадәр яшәгән дә булыр иде. Чөнки ул базарны булдыру өчен дөресен генә әйткәндә беркемдә бернинди дә көч куймаган. Ул бары тик менә нинди сәүдәгәрләр бар, халыкның үзендә нинди товар бар, көне билгеле, урыны билгеле, мәйданы бар, сатып алучылары бар, маклерлары бар, бөтенесе дә шушында җыела торган булганнар. Ул чордагы базарлар, алар ничектер менә үзеннән үзе көйләнә торган, үзеннән үзе оеша торган һәм үзенең эчке тәртипләре булган шундый тулы бер үзенә күрә институт дип әйтсәк тә була инде, җәмгыятьнең бер институты булган. Бәрәңге базары бетерелде инде 60-нчы елларда. Бу безнең ул вакыттагы райкомның беренче секретаре Сафин Рауль Хуснутдинович исеме белән бәйләнгән инде. Аны ул кешене гаепләп булмый инде. Ул вакытта политикасы шундый, үзегез беләсез инде. 60-нчы еллар Хрущев заманнары, нинди анда базарлар? Анда карлыган куагына налог салынган заманнар бит. Кеше эшли, җәмәгать эшендә, колхозда, тегендә монда эшли, үз нигендә эштән азат, бөтен нәрсә кибеттә була дип, шундый 20 елдан коммунизм була дигән заманнар инде. Менә шул вакытта шулай итеп көчләп бетерелә бу Бәрәңге базары. Ул эшләрлек хәлдә була, эшләрлек хәлдә була. Кая, ул бит халык, монда бит бернинди нәрсә дә кирәк түгел. Бу халык үзе эшли торган әйбер бит. Бүгенгә шушы урында тукталып торыйк. Алдагы тапшыруларда бүтән авыллар турында сөйләгән вакытта да Бәрәңгене гел искә алып килгәнгә, бүген әлеге бистә тарихына аның базары аша күз салырга тырыштык.
Киләсе чыгарылышта Бәрәңге районының татар авыллары тарихына йомгак ясарга тырышырбыз. Тырышырбыз дим, чөнки бу кадәрле материалны сыйдырып бетерә алырбызмы икән дип борчылам. Анысын инде вакыт күрсәтер. Әлегә сау булыгыз.